Сәлем дуслар, сіз үзебезнеке тапшыруында, һәм без бүген Рөстәм абыйда кунакта. Исәнсез, Рөстәм абый? Исәнме? Исәнмесез? Рөстәм абый, монда шуның хәтле күп матурлык. Бу матурлыкны ничек ясыйлар микән? Все начинается с замысла художника. Барысы да рәссамның ниятеннән башлана. Нәкъ менә ул эшләнмәнең нинди булачагын билгели. Рәссам бизәкләр ясый, күн һәм җеп төсләрен сайлый. Шуннан соң ул аны конструкторга тапшыра. Конструктор исә рәсем буенча өлгеләр ясый һәм булачак моделне әзерли. Шуннан соң кисүче күнне кисеп, шигүчегә тапшыра. Ул күн кисәкләрен Казан җые техникасында бер-берсенә тоташтырып шигә. Формалсын өчен аны тарттыралар. Мондый хәлдә ул төгәл бер атна тора. Шуннан соң аяк киеменең өскелешен җыеп, аны аяк киеме тегүчегә тапшыралар. Уста аны итек калыбына тарттырып, олтан сала. Менә шулай итеп, читекләр барлыкка килә дә инде. Бу инде бөтен нәрсә кызыктыр, әмма мин бер нәрсә дә аңламадым. Сез миңа моны күрсәтә алмассыз микән? Әлбәттә, күрсәтәм. Хәзер рәссам ясаган бизәкләрнең өлгесе буенча күн тукыманы кисәләр. Менә минем бер сорау бар. Пычак белән нәрсә эшләделәр? Бу пычак үткен булсын һәм җиңел генә күнне кисеп алсын өчен эшләнә. Моны кисәргә әле күпме вакыт кирәк. Бу әле беренче этап кына. Икенче этапта нишлибез? А следующий этап – вышивка. Әйдә, күрсәтәм. Бу футболкамы? Бик ошаган. Юк, футболка түгел ул. Ул була читек. Менә шушында бик матур читеккә әйләнә ул. Әле аның алды юк. Менә шуңа күрә футболка шикелле күренә ул сиңа. Менә бу ничек җыела? Бу чигелеш Казан җые дип атала. Булай итеп безнең Казандагына җыйганнар читекләрне. Һәм хәзер дә җыялар шулай. Бездә генә Казандагына. Бу чигү дип аталса да күбрәк тегү шикелле. Без ике күн кисәген тегәбез икесен бергә. Сул яктан. Специаль махсус менә шундый станогыбыз бар, безнең махсус инструментларыбыз бар. Элеккедән борынгыдан килгән алар бөтенесе. Ырчык тагын бар. Тегелгәндә аның арасына куела матур җепләр. Уң яктан ул була бик матур. Менә шулай итеп күнне бер яктан тишәбез. Аңа матур җепне чырныйбыз. Икенче яктан тишеп алабыз да, тагын бер җепне тагып алабыз. Бу ак җеп атала тачка җебе дип. Шуның белән ике деталь бер-берсенә тоташа. Матур җеп аның кала уң ягында. Менә бер көндә ничә читек чигеп була? Бер менә шушындый читекне чигәр өчен безгә 2 атна кирәк. 2 атна. Аны узорына карап инде ул кичерәкләр булса әзрәк кирәк вакыт. Тагын да күбрәк булса тагын да күбрәк кирәк. Чигәр өчен генә 2 атна кирәк. Минем бер соравым бар. Менә карагыз, менә бу әнә бу нәрсә? Кайсы? Нәрсә? Бу без. Без? Бу без дип атала. Без аңа куябыз машина инәсен. Теге машинасында бар шундый инәләр. Шуны куябыз. Аңа кертәбез җеп. Җепне балавызлыйбыз. Балавызны нәрсә икән беләсеңме? Менә шулай итеп балавызлыйбыз. Аны балавызлагачтан ул шыма була, безгә эшләргә җайлырак була. Менә бу нидән су үткәрми ул балавызланганга күрә. Аңлашылды, рәхмәт. Сен бу ырчык бар безнең, ырчык белән без катабыз җепне, матур, тигез булсын да. Ул безнең менә мондый бик нәзик җептә. Biz аны уң кат иттереп җыябыз да. Аннан соң бер җеп шикелле булсынга без аны катабыз. Кату шулай итеп менә ырчыкны тәгәрәтеп. Менә бу кату дип атала җепне. Бигрәк кызык. Чиккәннән соң эшләнмә тигез була алмый. Тиешле форманы алсын өчен аны тарттырырга кирәк.
Менә бу әйбер ничек көн кибә. Мондый халәттә ул ким дигәндә бер тәүлек сакланырга тиеш. Ни кадәр озаграк булса, шул кадәр яхшырак. Тарттырганчы эшләнмә менә шундый була. Тарттыргач, бизәк матурлана, тигезләнә. Карагыз әле, алар бер-берсеннән бик каты аерыла. Менә инде бу этапны көтешеп калдырсаң, менә шундый кыек булачак. Ышанасызмы, монда 6 машинка. Киттек. Менә берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау. 7, 8 хәтта. Мин икесен санамаганмын. Менә карагыз әле, мин монда 8 машина чатладым. Алар барысы да сезгә кирәкме? Әйе, бу тегү машиналары безнең өчен бик мөһим. Чөнки аларның һәрберсе үз функциясын үти. Бу исә эшне күпкә җиңеләйтә. Мисал өчен, бу тегү машинасы зигзаг белән тегә. Бу машина теккәндә җайлы булсын өчен күннең кырый өлешен югарта. Фух, бу инде булгандыр, име Рөстәм абый. Эшләнмәне калыпка тарттырып, ултан саласы гына калды. Аяк киеменең өске өлеше эшләнеп беткәч, йомшак һәм рәхәт булсын өчен, аңа эшлек ясала. Шуннан соң ул аяк киеменең өске өлеше белән тоташтырыла. Аннары аяк киеменең өске өлешенә ултан салына һәм җыелма үкчә беркетелә. Күп санлы детальләрдән торганы өчен җыелма дип атала ул. Аяк киеме берничә көн шундый хәлдә торганнан соң, аның эченә стелька салалар. Мин аңладым. Аннары менә мондый матурлык килеп чыга. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм абый. Миңа бик кызык булды. Традицияләрне саклап, без менә шундый яңа матур эшләнмәләр ясыйбыз. Балаларга һөнәребез турында сөйләвең өчен рәхмәт сиңа. Дуслар, үзебездә Татарстанда ясалган милли бизәкле аяк киемнәрен сайлагыз.